Кәрим бабайның догасы туры килде микән? Ул минем бабай Татар каргаласында 3 ел укыган. 3 ел укыганда башланган революция буларны таратканнар. И шул бабай да әби мәрхүм намаз укый торган иде. Шул яйлап миңа сеңде микән? Карматулла Хөрмәтулла улы төбәкнең Төйлегән районында Гаит көнне туа. Әйтерсең Корбан бәйрәме көне Сабиның киләчәк язмышын билгели сыман. Аллаһның рәхмәтен укырга, кирип, шушы дин юлларына басырга дигән нидә булды. Шуны Аллаһтан сораган хәзер дә истә, әлхәмдүлилләх, шөкер. Тик бу көн килеп җиткәнче аңа озын юллар үтәргә туры килә. Иң элек техникум, армия сафлары, аннары автодор оешмасында өлкә буенча меңләгән чакрым юллар, күперләр төзи. Юллар анык Сания мәдрәсәсенә алып килә. 2009 елны Телегән бистәсендә имам булырга индиләр. 1 елдан соң Алабайтал мәчете имам хатибы вазифасын тәкъдим итәләр. Караматулла хәзрәтнең таянышы ул Гөлсем абыстай. 2 кыз үстереп, бергә гомер итүләренә дә 47 ел була. Белгечлеге буенча ул икътисадчы. Кышлатып кешене исламга китереп булмый. Аны менә кеше читтән генә күзәтеп, карап кына шулай аңлыйдыр. Потому что мин үзем дә менә кешеләрне очратканда, мин менә кешенең киеменә дә карамый торганым, мин карый торганым аның менә йөрәгеннән чыккан хисләренә. Биле районы үзәгенең яңа мәчет манарасында ярым айның калкуы да Карматулла хәзрәтнең мөхтәсиб булган шырына туры килә. Медаль, күп санлы рәхмәт хатлары имамның тырыш эш яратучанлыгына дәлиллек. Карматулла хәзрәт Абубакыровның 70 яше белән Алабайтал мәчетендә имам эшен башкаруына 10 ел тулу бер көнгә туры килә. Дин әһлен кытларга дип килүчеләр арасында Биле районы хакимияте вәкилләре, фермер хуҗалыгы җитәкчеләре, мәктәп укытучылары, авылдашлар иде. 19 гасырның 20 елларында сафка баскан бу мәчетне цикләндерүдә фермер хуҗалыгы рәисе Хусаин Хасанов күп көч куя. Сезнең зур юбилеегез белән котлыйм. Алладан сорыйм сезгә озын гомер бирсен, саулыклар бирсен. Рәхмәт хатлары шулай ук өлкәнең татар милли мәдәни мөхтәрияте, татар җәмәгатьчелеге исеменнән дә тапшырылды. Хәзрәт безгә күчеп килгәннән бирле халык мәчеткә тартыла башлады. Үзгәрешләр күп: укырга йөрү, балага исем кушу, никах уку. Хәзер буларның барысы да мәчеттә башкарыла ди авылдашлар. Мәчеткә халык күбрәк йөри башлады. Аңа ышанып, аның сүзе бөтен кешегә закон булып тора монда. Әлбәттә, имам ислам дине кануннары буенча белем бирү белән шикләнми. Ул авыл тормышында актив катнаша. Бер гасыр элек даими белем бирү максатыннан төзелгән бинада бүгенге көндә дә ислам нигезләрен өйрәнәләр. Караматулла хәзрәт мәктәп белән тыгыз элемтәдә тора. Бергә киңәшләшеп, кышкы һәм җәйге укуларында оештыралар. Ул менә шундый кеше баланс тота. Безнең менә эшләүдә родительләр белән эшләгән вакытта балалар арасында Тагын бер зур эшләре чәчәкләр, нарат агачларын утырталар, алма бакчасын булдыралар. Менә безнең дин кардашыбыз Нәфисә туганыбыз шул бакчаларны карый, сулар, сибә. Аны бит утырту белән генә булмый, карарга да кирәк. Менә шундый тырыш эш яратучы милләттәшләребез Татарстаннан читтә гомер итә, динен тота. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, Татарлар.